Без менә илебезгә иминлек теләп, тынычлык булсын, дөньяларыбыз имин булып, менә шушы халыкларга социаль ярдәмнәр диләр, пенсияләр туктамасын, безнең картлыгыбыз обеспеченный булсын дип, шулай дип без сайлауга киләбез инде. Балаларыбызга тагы, балаларыбыз да бар бит, аларга эш урыннары булсын, аларга хезмәт хаклары түләнсен, аларның да тормышлары шулай көннән-көн яхшырсын дип, менә шулай дип без сайлауга килдек. Авылдашлар да менә сайлауда катнашыгыз. Ул бездә нинди власть булса, яшәү нигә дә бит безнең дәрәҗәсе дә шул властьның безгә кара, ничек карашына карап булачак бит инде. Шуңа үзегез теләгән кешегә тавыш биреп, сайлауларда катнашырга кирәк. Сайлау үткәчтән бер нәмә дә эшләп булмый уже. Шуннан илебездә тынычлык булсын, бөтен дөньяда тынычлык булсын, бөтен халыклар дус яшәсеннәр дип теләп тавыш бирәбез.